أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته хөрмәтле хозур тамашачылары эфирда имамнан сорык тапшыруы Алхамдулиллахи раббил аламин Раббыбызга мең шөкер бүген дә сезнең белән күрешергә насыйп булды бүген дә яңа тапшыру яздырабыз Алхамдулилlah һәм яңа тапшыру яңа кунак инде бүгенге кунагыбызга килгәндә бездә бүген кунакта Казаныбызның Ахтам мәчетенең имам хатибы Марат хәзрәт Валиуллин. Марат хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Раббыбыз Аллаһ бу җыелышларыбызны, бу мәҗлесләребезне кабул кылса иде, инде риядан, тагын башка шундый гамәлләрдә китмәсә иде, ва бигрәк тә инде җыелган ниятебез, шушы ният гыйлем истәү, гыйлем алу, Аллаһ Тәала кабул кылып, тел ачкычлар биреп, сезгә дә, безгә дә инде шушы тапшыруны файдалы кылырга насыйп итсә иде. Амин. Хәзрәт, шундый бер сөйләшү сезнең белән бер булган иде инде ул халал турында, харам турында сөйләшә башладык, ягъни нинди гамәлләр безнең халалга карый, нинди гамәлләр безнең харамга карый. Ник дигәндә, гамәлләр дигәндә кеше аптырап китә, ни харамның бармы ни ул теге ашауда гына харам була алмыймы ни безгә бит инде дуңгыз ите харам, аңлашыла ки калганнары халал. Кебек килеп чыга, шуңа күрә халал белән харамның аермасы турында түгел, кулланылыш даирәсе турында менә беренче сорауны бирәсе килә. Халал дигәндә ит кенәме ул? Юк, халал дигәндә ит кенә түгел, ләкин итнең бер теге үзенчәлеге бар. Ит ул асылда харам, аның халаллыгы ачыкланганчы. Калган әйбер асылда халал, аның харамлыгы ачыкланганчы. Менә шуны кагыйдә дип әйтегәндә. Бер кагыйдә, теге бер нәрсә дигәндә, шул бер канун дип әйтеп була. Ул шунда алар аерыла калган харам булган әйберләр белән калган. Инде монда без әлбәттә хәмер, эчемлек тегеләй булай тыштан күренеп торса, инде без аны харам дип әйтәбез. Булай бер ризыкка килгәндә, ит асылда әйтегәндә ул тавык булсынмы, сыер ите булсынмы, сарык ите булсынмы, әгәр дә без белмибез икән аның халал икәнен, без аны куллана алмыйбыз. Ул сарык, тавык, сыер булса да, куян булса да дигән шуның нәрсәләрне мөселманнарның хакы бар кулланырга ризыкка, әгәр дә ул дөрес чалынган булса, әгәр дә калган бөтен нәрсәләре дөрес эшләнгән булса, дөрес табылган булса, кәсебе халал булса, һәм инде дәвам итеп әйткәндә, менә халал харамга килгәндә без кабатлап әйтәбез, без аны ит белән генә шикләмибез. Ит белән генә шикләмибез, әле ит белән генә түгел, ризык белән генә дә шикләмибез. Әле ризык белән генә дә түгел, әле нәрсә гамәл белән генә дә шикләнмибез. Аны инде әле уйда харам булырга тиеш. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Кәримдә нәрсә дип әйтә? Ачык кылынган һәм яшерен кылынган гынаһлардан сакланыгыз дип әйтә. Без инде гадәттә ачык гынаһлар һәм яшерен гынаһларны нәрсә икәнен дип уйлый башлаганда, без уйлыйбыз инде ачыгы ул кеше күреп торганда кылган гынаһ мәсәлән, яшерен мәсәлән, мин нәрсә урладым, кеше күрмәде, бу яшерен гынаһ. Урлау ул гынаһ. Ләкин ул яшерен гынаһ булып саналмый, сөнки син аны кешедән урладың, кеше аны юалганын белә. Яшерен гынаһлар ул инде хисет. Ул харам, мусульман өчен хисет булырга тиеш. Бу кара кеннәшү. Чорный зависть дип әйтәбез без. Кеше турында начар уйлау, моны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Кәримдә тыя. Нәрсә дип әйтә? Кеше артыннан карап җирмәгез дип әйтә. Һәм калган әйберләрне менә бу яшерен гынаһларга керә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә безгә менә моны харам кыла. Шуңа күрә инде әле уй дигәндә, әле менә бу шул хисетлек хисе, нәрсә хисләре, аларны да безгә үзебездән чыгарырга кирәк, үзебездә юк итәргә кирәк. Шуңа күрә инде бу безгә нәрсәне ачыклый, безгә инде харам халалны төгәлрәк өйрәнергә кирәк. Дәресләр алырга кирәк, диме? Аны һәм инде безгә менә теге имамларга да алар турында күбрәк сөйләргә кирәк. Һәм инде чынлап та менә тапшырулардан, нәрсәләрдә бу сорауларны ешрак күтәрергә кирәк. Күбрәк аны дәрес буларакмы, я сорау-җавап буларакмы дигәндә, аны ачыклап барырга кирәк. Ату безнең кызганычка каршы менә халкыбызда да дигәндә, безнең халыкта гына түгел, бик күп кая җирлектә шул ит белән генә кеше халал харамны ит белән генә теге хисап кыла дигәндә, теге мизамга куя, халал ит икән, теге булды халал ашыйм ди, харам ит икән, теге харам ашый ди бу кешеләр мәсәлән. Ләкин ул аның белән генә шикләнмәгән, кабатлап әйтәм, бу әле хис белән, уй белән бәйләнергә дә мөмкин. Мәгәр бигрәк тә теге ит белән дигәндә дә дуңгыз белән генә хитеп кала. Бу бит инде тавык, всё нормально аша. Хәзрәт, инде сорауга күчсәк тә булыр иншалла, килеп җиткән бер сорау. Мөселман кешесе тәмле ризык хөрмәтеннән генә кулиш сатып ала аламы? Бисмиллах. Монда инде менә без башлыйбыз тәмле ризык хөрмәте турында. Мәсәлән, әле кем дигәндә 30 ел элек
әле 25 ел элек дип әйтеп булаймы, яшәгән, тагын да алданрак турында әйтмибез без. Әле тәмле ризык мәсьәләсе кайбер вакытта бик шикләнгән иде. Аны бик сирәк кая табып буладыр. Чынлап та аны бәйрәмдә генә кулланалар иде. Һәм инде аны мәсәлән ниндидер төр кеше генә аны әзерли алалар иде. Име кемнеңдер рецепты юк иде, кемнеңдер мәсәлән анда нәрсә куллана торган әйберләре юк иде, кемнеңдер теге минем әле кичкенә булганда истә, теге вафельница кемнеңдер юк иде, пешереп ашсы килә, ул юк уланы, теге уланы. Мөмкинлекләр юк дип әйтик инде. Әйе, төрле яктан теге аны бәйнә эшли башласаң, бу әйбере юк, теге әйбере юк, мәсәлән, име теге кемнеңдер йомыркасы да юк, мәсәлән, име теге пешереп ашкан нәрсәсе юк, теге кемнеңдер сөте юк, теге кибеттә дә юк бер каяда. Шуңа күрә инде хәзер Аллаһның рәхмәте без андый вакытта тормыйбыз. Безнең Аллаһка шөкер тәмле дигән әйбер, ул аны дигәндә теге теләмәсәң дә ул бөтен җирдә теге син тәмсез әйберне табырга бик кыен. Менә шунысы шуңа күрә инде син бөтен җирдә каршы ала, бөтен җирдә көтеп тора дигәндә, анда ул теге стеллаж дигән капчык, коробка теге әйтәм бит теге нәрсә итергә инде аны качып та булмый, аңардан каягына кермә, каягына нишләмә, бөтен җирдә алар бар. Әле нәрсә рецепт дигән әйбер бар безнең име, аны һәрбер кеше үзе пешереп ашый ала, аны һәрбер кеше заказ бирә ала, мәсәлән, име шул ук рецепттан, шул ук нәрсәдән аны ясасыннар дип, аны эшләсеннәр дип. Әйдәгез әзрәк теге ахырыннан башлык, кешегә аны ашарга ярыймы юкмы? Кешегә безнең дигәндә теге төп хөкем, әгәр дә анда ниндидер эшендә име рөхсәт ителмәгән әйберләр катнашкан булмаса, име теге анда инде хәлел комитет белә безнең теге красительме, нәрсәме теге име теге тыелган желатин булсынмы, теге дуңгызныкы нәрсәсеме, безгә аны ашарга рөхсәт бул гынахы булмый. Һәм инде монда килгәндә, мәсәлән, бу бит инде без аны ниндидер безнең дин әһелләре булмаган, име безнең диндә бәйрәм булып саналмаган дигәндә бәйрәмгә әзерләгән, шулаймы? Менә монда инде кеше әзрәк икеләнә башлый. Менә мәсәлән, мин насара янына килеп әйтсәм, син мусульман түгел дип, ул үпкәлиме миңа? Үпкәләми. Ул да минем яныма килеп әйтсә, син насара түгел дип, миңа аны исем дә китмәй, теге мин насара түгел. Шуңа күрә ул минем бәйрәмдә сарыкны алмаса, мин үпкәлимме? Мин аны белмим дә, уйламыйм да, теге миңа китеп тә җөрмәй, ул мине сарыкны алганны. Шуңа күрә минемчә аларда китеп җөрмәй, мусульманнар аларның мәсәлән ул ашарга хәләл булган әйберен алмасалар, үпкәләп китеп җөрмәй алганнарын дип уйлыйм мин. Шуңа күрә инде моңа әгәр дә без дөрес итеп карый белсәк, дөрес итеп аңлата белсәк, мәсәлән, бер нинди моннан начарлык та, низак та бер нинди килеп чыгарга тиеш түгел. Әгәр дә инде әлбәттә синең күршең теге алың бәйрәме бу, ул анда әзерләгән, тырышкан, я сатып алган, я заказ биргән дигән аңа махсус аның өчен аны әзерләгәннәр теге аермалы нишләре теге. Әгәр дә инде ул сиңа әйтә, менә ди жюри анда желатин салдырмадым дип әйтә, теге менә шундый заказ бирдем сине сыйлар өчен, аны алып ашасаң, монда бер нинди каршылык та юк. Монда әле хәзер сорау бирә, үзем сатып ала аламмы дип әйтә ул. Кибеткә кереп үзем сатып алам. То есть миңа кемдер биргәндә түгел, менә мин кибеткә керәм һәм сатып алам үзем. Әйе, без әйтәбез бит менә монда бәйрәм хөрмәтенә дигәне, әгәр дә алар безне бәйрәмне хөрмәтләмәсәләр, әгәр дә алар безнең дигәндә бәйрәмне зурламасалар, әгәр дә алар теге күңелләрендә каршы да булсалар, теге керәшеп җөреп түгел, мәсәлән, яратмасалар безнең бәйрәмне, мәсәлән, минем аның ул сәбәпле ул кешегә ниндидер теге явызлык татумый. Мин мәсәлән ул кеше турында начар уйлый да башламыйм. Әгәр дә мусульман шулай уйласа, мәсәлән, теге безнең бәйрәм турында, ул бүтән мәсьәлә. Без әйтәбез бүтән дин әһеле турында. Менә шуңа күрә алар ягыннан да, әгәр дә без ул көннәрне алмасак, әгәр дә без ул көннәрне кулланмасак дигәндә, бу нинди хөрмәтсезлек, бу ниндидер теге аларга карата теге авыр әйтәсен тикерек тиек мусульман кайберләр шулай да сөйләшә бит инде, ул алай булмый. Шуңа күрә инде без аны бит алар безне бәйрәмне бәйрәм дип санамый. Шуңа күрә без дә аларның бәйрәмнәрендә әгәр дә бу әйберләрдән тыелсак, безнең өчен хәерлерәк була дип мин уйлыйм. Менә шул сорауны бирәсе килә инде бу кешенең миңа ул күлешне ашау хәләлме дип алайса сорау биргән теге. Шул яктан бу теге. Без әйттек харам, хәләл хөкеме. Без бит әле ак белән кара белән карамыйбыз. Безнең бит яшеле дә бар, кызылы да бар, макрух та бар, харамга якын, хәләл дә бар, теге бар безнең Аллаһның. Менә Аллаһ Субхану Тәгалә бит Коръәнил Кәримне биргәндә, безгә анда әмерләр биргән, тыюлар биргән. Бар биргән тыюларны, киңәш тыюларын биргән.
бар нәрсә киңәш бар киңәш безгә әмерләрен биргән. Мәсәлән, нинди рөхсәт биргән, мәсәлән, мөселман кеше 4 хатынга рөхсәт биргән. Бу әмер дә түгел, нәрсә түгел, бу рөхсәт име. Шуңа күрә инде менә бу әйберләрне без име монда да нәрсә шикелле карарга тиеш түгел, халалмы, хараммы, нәрсәме теге, алар карарга ярый, харам түгел. Ашавы аның халал, әгәр дә эчендә бер нинди нәрсәсе дә булмаса. Монда теге ашарга аны ярый. Ләкин без кабатлы, Аллаһ биргән безгә Коръәнил Кәрим, безгә биргән әмерләр тыюлар. Менә бар безнең ПДД. Бар безнең ПДД. Бар безнең ПДД, бар безнең яшел төс, бар безнең кызыл төс. Яшел төскә әмер нәрсә? Теге приказ урысча әйткәндә, әмер яшел төскә барырга һәм кызыл төскә нәрсә? Запрет, тыю, басып торырга кирәк. Һәм инде аннан тыш та без әйттек, бар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ниндидер нәрсәгә карата киңәшләр, нәрсәгәдер карата бар нәрсәләр, тыюлар дигәндә, аннан да тыш мәсәлән, име. Шуңа күрә бу мәсьәләгә килгәндә дә, име без әйтәбез, мәсәлән, әгәр дә харам халал дип карап китәбезме, әгәр дә алсаң бу харам түгел. Ашасаң бу харам түгел. Әгәр дә аның тыелган әйберләр эчендә булмаса. Ләкин бу сиңа кирәкме, мәсәлән, име, безнең бәйрәм булмаганда, аларның бәйрәме вакытында алырга, менә монда инде һәр мөселман кеше үзе өчен уйлап дигәндә, үзе өчен тегәлләп, үзе өчен эшләргә тиеш. Монда инде һәр кешедән үзеннән тора, һәр кешедән үзеннән тора. Ләкин безнең күпчелектә менә бу мәсьәләләр, алар нәрсә белән бәйле, хөрмәтсезлек күрсәтәсем килми дип әйтә. Нәрсәсе теге ничектер толерантность дип әйтәбез. Әйе, толерантность, без бит кабатлыйбыз, әгәр дә безгә килеп әйтсәләр, мәсәлән, беләсең, мәсәлән, шугылмыйсың дисәләр, мен атам. Әйеме шугылмыйм, миңа бу теге не обидно дигәндә. Без дә аңа әйтсәк, мәсәлән, син менә кыйбла тарафы, син хаҗга бармыйсың дисәң, насарага, ул нәрсә барыбер. Ул әйе бармыйм дип әйтә. Шуңа күрә үпкәләрлек әйберләр юк монда. Менә бу әйберне без үзебез чамаларга тиеш. Әгәр дә инде берәрбез аңламый икән, бер-беребезгә аңлатырга тиеш. Менә күршем, мәсәлән, име син минем бәйрәмдә җырмыйсың, име теге минем белән иртә белән гаеткә бармыйсың, сарык сатып алып чалмыйсың. Һәм безнең арабызда бер инде теге низа килеп чыкмый, проблема юк. Ул да шулай ук. Анда нәрсә дип әйтәсең, мәсәлән, мин дә синең бәйрәмдә теге моны теген алып җырмыйм, булай тегелә эшләмим. Проблема бармы? Юк проблема. Шуңа күрә менә кем белән минем аралашкан бармы, сен ничек мин аралашып барыбер ди улай бит теге. Син нишлисең үзеңнекендә, минекегә син ничек карыйсың дип, мин үземнең бәйрәм дип әйтә. Мин аны үзем үткәрәм, үзем нишлим, синең үзеңнеке дип әйтә. Шуңа күрә инде нәрсә теге ничек әйтергә инде, мне урысча әйткәндә, мне ваше не навязывайте, я говорит, наше вам не буду ди. Шул, булай безнең калган ара ди ул теге тәртиптә. Шуңа күрә монда күбрәк инде безнең шик нәрсә белән бәйле, күбрәк әйтәм бит, без монда теге кемне үпкәләтергә, нишләтергә, ул үпкәлиме бу нәрсәгә юкмы, без уйламыйбыз аны. Без үзебезгә керткән аны, ул үпкәләргә мөмкин, нишләргә. Булай әйтәм бит, күршең бар икән, без күршене хөрмәт итәбез, күрше хаклары, алар ислам дигәндә шиксез дип әйтеп була. Аларның бөтенесе үтә бетерлекме, юкмы, Пәйгамбәр үзе дә әйтә бит, мин дә уйладым, инде мирас малында аңа яздырырга Аллаһ Сүбхәнәһү ва тәгалә миңа кушыр дип уйладым дип әйтә. Шуңа күрә керә икән сиңа, име теге нәрсәсен хәмер тотып керми, мәсәлән, шул нәрсәсен кыймагын пешергән икән, күл ишен тотып кергән икән, әйдә чәй эчәбез дип әйтә икән, аның белән чәй эчем була. Аның белән ашап була. Анда теге нәрсә бу харам халал ягыннан, әгәр дә кабатлыйбыз, име тегенде күп тапкыр әйттек, әгәр дә эшенә безнең кызганычка каршы хәзер күп әйбергә нәрсә кушалар, тыелган әйберләрне, онсы да бар шул. Анда бит әле ул кулиш гадәттә эсләрендә теге кызыл төстә бар, зәңгәр төстә бар, нәрсә төстә бар. Шуңа күрә менә моның нәрсәсен дә безгә белешергә кирәк инде. Бу безгә мөһим. Әйе, составын теге нәрсәсен дигән нәрсә белән бизиләр, нишләтәләр, безгә бу мөһим теге, безгә моны теге җитдирәк карарга кирәк моңа. Шушы ризыктан ярак китмичә хәзрәт, икенче бер сорау. Без бизәкле һәм язулы печенье һәм перәнлекләр өчен формалар җитештерәбез. Мөселман символикасы белән формалар турында ясау турында да күп сораулар килә. Әйтегез әле, камыр ризыкларында нинди символлар, язулар сурәтләү урынлы, кайсыларын инде калдырсаң әйбәтрәк. Монда да инде теге без бит бер юл белән сөйләшкән идек, хушбуй нәрсәләр турында, спирт турында. Без анда да хушбуй белән генә шикләнмәдек, инде күбрәк ачыкладык. Киләчәктә дә кешегә менә мәсәлән ул бүтән әйбердә спирт белән чагылса, аңа нишләргә. Менә монда да шулай ук, менә бу язуларга килгәндә без дә аны хәзер шикләнмибез ризык белән генә, мәсәлән киемдә ясарга хәзер бик модага керде.
Мәсәлән, киемдә сәгатьләрдә, машиналарда наклейкалар ясыйлар. Теге диварларда каядыр ясыйлар мәчет булмаган җирдә. Каягына бу әйбер хәзер теге матурлык өчен кемдер бәлкем чынлап изгелек өчен моны эшли торгандыр. Моның дигәндә бу дөресме, дөрес түгелме, күркәм түгелме. Һәм инде килгәндә киемгә менә әдәп ягыннан инде күпчелек галимнәр киңәш итә эшләмәскә, киемгә дә эшләмәскә, машинага да эшләмәскә, ризыкка да эшләмәскә. Бу теге әдәп ягы инде. Әдәп бу без сөйләшмибез, без әйтик, бар теге ак карагына түгел, кызылы да бар, яшеле дә бар, нәрсәсе дә бар. Шуңа күрә әдәп ягыннан әдәпне саклар өчен менә Аллаһның сүзенә, динебезгә, Коръәнил Кәримгә моны эшләмәгез дип әйтә. Чөнки менә бу синең киемең, ул синең өстеңдә булса да, ул аннары кич белән җыга ятканда идәндә аунап ятырга мөмкин. Синага масырга мөмкин. Берәр нинди теге мәшел мәсәлән кемең, мәсәлән теге балаң име, сабый балаң мәсәлән өстенә утырып берәр эшен эшләргә мөмкин. Алайда я мәсәлән син берәр кая эштә җиргәндә нәҗәсәләр эләгергә мөмкин. Бәдрәфкә шуның белән онытылыпмы, я теге мәсәлән аңламыйча, белмичәме, безнең бит әле алар теге 5 кат намаз укытырган гына мөселманнар алмый ул киемнәрне. Алар чыгаралар. Алар Кытайда ясый хәзер. Шуңа әйткәндә, монда бөтен нәрсә контрольдә тотып булмый, шуңа күрә бездән кала инде моңа киңәш итәргә, кая тотырга, нишләтергә аны, ничек сакларга аны. Шуңа күрә инде кеше бәдрәфкә дә керергә мөмкин аның белән. Мәсәлән, ниндидер Алла сакласын инде клубларга да барырга мөмкин, кая да барырга мөмкин инде. Аллаһның исеме анда язылган, мәсәлән, Коръәнил Кәримнең аяты язылган, мәсәлән, нәрсәсе язылган, мәсәлән. Шуңа күрә инде галимнәр әле, мәсәлән, намазлыкта да мәчетне, Кәгъбәтулланы нәрсә ясарга кушмыйлар, киңәш итәләр инде. Ни өчен бу хөрмәтсезлек теге менә шул без сеңдерер өчен теге харам дип әйтмибез без аны. Күбебездә ул бар, ләкин инде ул синең аяк астында ята бит. Шуңа күрә теге әдәп, нәрсә хөрмәт, нәрсә саклар өчен ди, аны ди бүтән теле кулланыгыз дип әйтә. Шулай ук машиналарга да анда теге шыпшык кышта үзенең эшен эшләп китә алар, тегесе дә, монсы да. Анда теге Алла сакласын, син кая гына җырмыйсың. Берәрсе мәсәлән журияны берәр нәрсә нишләтә ала, мәсәлән теге үпкәләп, ачуланып мисыңа, бәлкем ул теге аны теге тупас дырфан рәвешендә дә эшләми, ләкин менә уч алып нишләтеп алай да була ала. Шуңа күрә инде нәрсә генә була алмый. Әгәр дә ризыкка килгәндә дә, мәсәлән, анда берәр нинди шул Коръән аятларын, нәрсәләрен яссалар дигәндә, ул берәр харам табынга эләгергә мөмкин. Я мәсәлән, кемдер ашап бетермичә, име хайванына, малына ашатырга мөмкин теге. Шуңа күрә инде менә мәсәлән теге аятлар, теге бисмиллалар дигәндә, име басмалар, аларны минем киңәшем дигәндә, теге менә галимнәрнең фикеренә таянып алай эшләмәскә. Мәсәлән, чыкырларга килгәндә дә инде аны галимнәр нәрсә дип әйтә, Алла сакласын, анда да чыкырга да теләсә нәрсә эләгергә мөмкин, теләсә нәрсә эшләтергә мөмкин. Әгәр дә инде ул синең теге сервис буларак тора икән, каясына менә кулланмыйсың, бу мөселман өчен килешми алса да, чөнки бушка гына тотырга, әле аның бәясе дә бар, нәрсәсе дә бар, аны алып ятырга, ләкин инде бар икән, әгәр дә теге саклана, нәрсә истәлек өчен тора, искә төшереп тора, шул вакытта нәрсә әле теге барыбер торса, бер нәрсә эләкмәсә, эшләмәсә, әле әзрәк теге аңка шикле түгел дигән, аның кадәр шикле түгел. Шуңа күрә инде менә бу әйберләрне безгә ничек әйтергә инде, ничек кенә карарга түгел, теге өстен генә карарга түгел, әзрәк төпләнеп карарга кирәк. Ризыкны да без инде әйттек, теге булай инде мәсәлән ай ясыйлар кайберләр, шулай йолдыз ясыйлар. Йолдызда айда инде бу дигәндә теге исламга ниндидер әгәр дә син жюри мәсәлән менә исламга каршы килеп аны берәр нишләтсәң, бу әйин исламга теге ничек әйтергә инде. Нир каршылык булырга мөмкин бәлкем. Әгәр дә булай син кайдыр ясасаң, куллансаң, ул теге ай кая да бар, ул теге ярым ай дигәндә йолдызы да каядыр бар, аны да теге монда проблем юк. Монда проблем юк. Син аны бу ислам символикасы белән генә бәйле түгел. Аны булай да кешеләр төрле рәвештә мәсәлән кулланырга мөмкин. Мәсәлән, ниндидер нәрсәләрдә теге байракларда, флагларда кайбер илләрнең йолдызлары бар, нәрсәләре бар. Шуңа күрә без бит аны нишләтә алмыйбыз, теге алар үзләренең нәрсәсе. Монда инде менә Коръән аятлары, алар тегәл ислам дине белән бәйле, Аллаһ сүзе белән бәйле. Шуңа күрә инде моңа теге әйтәм бит бик тегәл карарга кирәк, бик җитди карарга кирәк. Өстен генә түгел, матур мәсәлән, ул сиңа ниндидер нәрсә бирә. Һәм инде нәрсәләрне дә
теге машинада эшләрендә эләләр бит, нәрсәләрендә эләләр бит. Моны да инде теге ясаганда безнең ниятебез булырга тиеш. Мәсәлән, элгәндә дә бу Аллаһ турында искә төшерергә, дин турында искә төшерергә, теге саклыгын эшләтә дип түгел. Аты монда да тутырып куя, монда тегендә авария галәгә дә корал сакламады дип, похоже, ди Китай булды дип әйтәләр. Монда үзе эшем җырый, эшләп җырый теге, теге кешечә җырмый. Монда нәрсәләр гаепле, теге язулар гаепле. Шуңа күрә андый хәлләр дә бар. Шуңа күрә менә язмавың дигәндә каядыр инде, нишләтмәвең теге шундый урыннарда бу хәерлерәк. Идә инде әлбәттә берәр тора икән ул синең ниме теге искә төшереп тора, анда аятел кирсиме нәрсәме, мәчеттә шамаилләр бар, монда бернинди проблема юк. Чөнки аның чынлап та анда теге урыны шундый, анда саклыйлар, кадерлиләр, анда гадәттә кем мәчеткә керә, алар бөтенесе инде теге хөрмәт белән керә, итагать белән керә инде, һәм шуңа күрә анда аларга беркем дә бернинди теге начарлык эшләми. Менә бу сәгатьләргә килгәндә, ни өчен әйтәм, хәзерге соңгы арада эпоксид смола. Бар бит инде эпоксидная смола, шуның белән картинкалар ясау бик популярлашып киткән соңгы елларда. Хәзер инде шушы картинкаларга сәгатьләрдә куялар, тикшеп кенә куялар, сәгать ясауга. Менә сиңа сәгать әзер. Һәм күп очракта Аллаһ сүзләрен кулланалар, башка сүзләрне кулланалар. Мәсәлән, анда шушы циферблат дип әйтсәк инде, Аллаһ монда кала, шуның астына ук тишеп куялар, анда өстенә сәгать тәйрин итә дә, менә шундый сәгатьләр дә барлыкка килә башлады. Күп кенә танышларым үзләре үк теге кайберләр ясыйлар иде, шундый сәгатьләр сорау бирәләр иде. Менә мин сезгә сорау бирим әле, бәлки алар карап шулай ишетерләр. Нинди кагыйдә бар менә шундый сәгатьләргә карата, аларны Аллаһ сүзе булгач яки кайберләре Коръан аятларын язып куялар. Коярга элергә дип әйтсеннәр үзләренең клиентларына, теге уман теге менә бөтен җиргә элергә ярамый бу сәгатьләрне ясарга ярыймы юкмы гомумән карыйга шушы мәсьәләдә. Монда инде кабатлы менә андый сәгатьләр булсынмы, мәсәлән, ниме тагын нидер атрибутика булсынмы, тагын нидер нәрсә булсынмы, әгәр дә ул эләгергә мөмкин икән шундый урынга, шундый җиргә, каянга хөрмәт булмый, каяймы бу теге аңа карата әһәмият бирелми дигәндә, иманы теләсә кая типкәләп тә җиртә алар, теләсә кая ташлап та җибәрә алар. Мәсәлән, алар аның өчен алар өчен кадерле түгел, хәерлерәк инде, мәсәлән, андый әйберләрне сатмаска, андый әйберләрне бирмәскә. Шуңа күрә инде менә бу әйберне эшли башлаганчы инде 1000 тапкыр уйларга кирәк. Һәм инде заказчикны да мәсәлән бар икән, синең төп заказчиклар бар, аларны да сез менә бу бернинди теге бу бит инде кадерле әйбер, безнең өчен бернинди начарлык та юк, алардан тегәлләп белешергә, син моны ни өчен аласың, кем өчен аласың, син моны кая куясың, кая ишетәсең дип. Әгәр дә инде ул сиңа әйтә мәсәлән теге булай ди ышаду миңа, булай гына тегеләй булай дип инде бүген ышаду иртәгә ул ышамый башлый, аңа тегесе монсы, я онатасың инде матур иттереп, я инде мәсәлән ул заказдан отказ бирәсең, алай да була теге. Баш тартасың дигән инде бу теге катырак әйтелә, теге отказ биреп була инде теге нишләтеп. Шуңа күрә уйлап эшләргә, бөтен нәрсәне уйлап, тегәлләп нишләтеп эшләргә, өйрәнергә. Амин шаусым. Хәзер алдагы сорау, гади сорау, кыска сорау. Кефир эшләргә ярыймы? Ама шундый менә әйтәләр бит русча кисломолочные продукты дип. Арасында кефир да бар, башка төрле сөт ризыклары да бар. Кефирга килгәндә, андый сораулар минемчә инде теге мөселманнарның бөтен мөселман бер тапкыр булса туганы бар инде. Качан туа ул, качан син беләсең, анда әзрәк теге спирт булганын, теге әзрәк алкоголь үзенә теге ничек атарга индерсәрәк, анда шул һәм инде бу кефир гына түгел, кумыс та безнең шул, квас та безнең шул мәсәлән ниме, анда инде сахабалар вакытында да бүтән эчемлекләр булган нәрсә үз рәвешендә әши торган. Теге аларны нишләтмиләр, теге жюри әшетмиләр, жюри градус бирмиләр. Алар үзләре әши һәм инде шул аларны шул градус булып чыга. Мәсәлән, кумысны инде аны бөтенләй нәрсә теге саваларда дигән уйнанда үзе әши башлый, нишли башлый. Шуңа күрә инде монда беренчесе дигәндә бу ярыймы, ярамыймы, монда инде ничек карыйлар моңа, әгәр дә ул свежий дигәндә, ул вакытта ярый, ул вакытта ярый. Әгәр дә син аны исерер өчен эчмәсәң, әгәр син алдан исерер эчәсең, кефирны теге ширәкләп, монда инде ниятең дөрес түгел. Әле үзем дә шуны әйтмәкче, теге кефирны исерер өчен аны күп мешрәк кирәк икән, гадәттә монда гына сатылган кефирны теге шиләк эчсәң генә. Менә шуңа күрә инде ниятебез барыбер безнең дөрес булырга тиеш, аны кулланганда шулай кумыс, шулай квас, монда инде безалкогольный пиволар килеп чыга инде мәсәлән, ул бит анда да шул әз генә процент бар, тегеләй булай, аны ярыймы кулланырга.
галимнәр юк ярамый диделәр, бер генә мисал гади мисал китерә, тормыш мисалы, менә синең малаең кефир тотып барса ди, берәр кеше аңа тискәре карыймы ди, теге им осуждающий карыймы ди, юк дип әйтә. Мәсәлән, квас тотып барса да, әле барыбер теге ләкин әле начар итеп карамыйлар. Әйе, мәсәлән, кумысны берәр Казахстанда тотып барса, пиво тотып барса безалкогольный, аны ди беркем дә аңламый дип әйтә. Шуңа күрә инде монда инде теге этика, теге әдәп, культура буенча, бу инде без мөселманнар өчен, менә безнең җирлектә тегәл, бу дөрес әйбер түгел. Алай безгә җәргә ярамый, нишләтергә ярамый. Инде халалмы, хараммы, кеше теге үзе мәсәлән үзе генә булганда, үзе генә ябылып куядыр, аны эшли, без аны тикшермибез, теге бу безнең эшебез түгел. Ләкин ул инде бер үзе. Әйе. Менә теге аны булай рөхсәт итәргә, яме теге ничек әйтергә инде мөселманнарга, яме җирлек рәвешендә булды, теге рәхәтләнеп кая булсагыз да эше бутыргыз аны дип, алай юк, алай эшләргә ярамый. Шул яктан гына булса да, һәм бу әле нәрсә гынах кылучыларга охшашлык була. То есть уподобление грешникам була. Шуңа күрә инде теге безнең бит инде ул шулай каралган, теге аны кемнәр эшләр, кем шул салучылар, эшчеләр шуны куллана инде. Шуңа күрә безгә инде бу әйбердә сакланырга кирәк, яхшы үрнәк күрсәтергә кирәк. Булай асылда кефирны ярый, әгәр дә аның үзе әшеде икән ул, аны жюри әшетмәделәр, нишләтмәделәр, һәм ул бозылмады. Монда бозылса, әле кефир мәсьәләсе ул бит менә комитет халал да моны караганда, алар бозылган әйберне инде нәрсә халал дип язылган булса да, алар инде аның өчен җавап бирмәй. Чөнки ул мәсәлән теге ашказанга авырлык китергә мөмкин име, мәсәлән тагын нәрсәгәдер, тагын ишетер, шулай исертергә мөмкин, мәсәлән теге кумыс артыграк торса, мин теге ишеткән бар, аңардан да нәрсә ди теге азагы дигәндә нәрсә булмый ди, теге кеше чынлап та нишләп бетергә мөмкин. Шуңа күрә без монда сүз алып барабыз, теге свежий яңа кефир турында, аны кулланырга ярый. Әгәр дә инде кабатлыйбыз, синең ниятең дөрес икән, һәм инде әгәр дә син аны жюри теге нишләтеп ятмаган икән теге. Ул Димәле бер азгына дип. Әйе. Хәзрәт, алдагы сорау итсез, ләкин халал булмаган ит белән пешерелгән шулпа, соусларны ашырга ярыймы дип сорау биргән. Ягъни ит алынган инде, менә соусы калган, аннан шулпасы калган, бульоны калган һәм башка мәсьәләләр калган. Бу инде харам куллану булып санала. Әгәр дә инде анда харам без инде әйттек, ул дуңгыз гына түгел. Анда мәсәлән сыер ите дә булырга мөмкин, сарык ите дә булырга мөмкин, тавык та, каз да, үрдәк тә булырга мөмкин. Әгәр дә инде аларны дөрес суймаганнар икән, дөрес рәвешле нәрсә үтәмәгән, йолаларын бөтен дини йолалар үтәмәгәннәр икән, аны суйганда мәсәлән, ул инде харам булып санала мөселман кешесе өчен. Ул ризыкны, ул итне кулланырга ярамый. Ләкин инде монда сүз бара аны үзен куллану түгел, инде аны нәрсәдер эчендә пешереп, чыгарып дигәндә шул калган бульоны белән, соусы белән куллану юк, чөнки аның анда өлешләре кала. Аның анда дигәндә кисәкләре кала дип әйтте була. Син аны күпме генә сизсәң дә, күпме генә нишләтсәң дә, барыбер аның майлары, нәрсәләре шунда чыккан була. Суга чыккан була инде, матдәләре. Таралган була, теге шул рәвештә алар теге белән һәм аны кулланырга ярамый. Шул итне кулланган шикелле була. Безнең динебез аны тыя. Бу инде тегәл монда киңәш түгел, чынлап та ярамый, бу харам булып санала, аны кулланырга. Кемдер сорау биргәне бар, хәтерлим, теге шундыйрак сорау биргәч, винегрет белән аны мисалга китерделәр, теге винегрет башка булсын инде ниләр, салатлар, теге сезнең бу соравыгыз шуңа охшаган ди. Менә монда дуңгыз итен турап салдык аңа халал булган. Йомырка булсын, помидорым булсын, башка теге салат булсын инде. Нинди генә халал булган калган әйберләр салып булгатсагыз, ул анда инде булгатылды ди. Ул инде винегреты белән харам, теге салаты белән харам бергә килеп чыга дип әйтә. Шунда менә бу хәзрәт итләрне куллану даирәсе булсын, гомумән башка әйберләрне куллану даирәсе булсын, халал белән харамга кайтып калганда сорыйсы әйберләр бик күп. Мәсәлән, һәм бу мәсьәләгә кайтканда шул бер сорау бар. Халал белән харамга без менә бу халал белән харамга карата, менә сез бер кагыйдә китердегез, ит гомумән харам, аның халаллыгы ачыкланганчы. Калган әйберләр гомумән теге халал, аның харамлыгы билгеле булганчы дип әйтсәк инде. Менә бу әйберләрне без өйрәнергә тиешбезме? Әллә инде менә без аны белән очраштык, шул вакытта аны белергә тиешме? Ягъни нәрсә әйтәсем килә, намаз укый башлаган кеше намаз турында өйрәнергә тиеш. Шул бит инде.
тәһарәт турында шуларга өйрәнергә тиеш, чөнки уларның намазы турында сүз бара. Бу очракта да без бит көн сайын ашыйбыз. Без бу мәсьәләдә менә минималь нинди гыйлемгә ия булырга тиеш, хәлал белән харам ашау мәсьәләсендә генә карап китик, хотя бы. Әйе тиеш, беренчедән без әйтеп үткән идек, бу кәсеп. Безнең инде кәсеп асылда хәлал булырга тиеш. Безнең малыбыз, безнең акчабыз дигәндә, шул ризыгыбыз дөрес юл белән керергә тиеш. Бу урланмаган, таланмаган дигәндә һәм башка тагын инде хәлал булмаган юллар бар. Алай безгә беренчектә керергә тиеш түгел. Моны без иң беренче өйрәнергә, иң беренче белергә тиеш. Асылында хәлал булган әйберләрдә, бу әйтек җиләк җимешләр, яшелчәләр, тагын ниндидер әйберләр, алар безгә харамга әйләнә, асылы үзгәрмәй, әгәр дә без аны дөрес юл белән тапмасак, әгәр дә без аны дөрес юл белән алып кайтмасак. Бу инде беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә инде чынлап та син нәрсә ашыйсың, сиңа аны белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Безнең бит инде ризык бик күп булса да, барыбер без бөтенесен ашап бетермибез. Шуңа күрә инде безнең теге нәрсә шикләнгән дигәндә теге ресурс дигән соң нәрсә дигән соң инде. Шуңа күрә Аллаһка шөкер. Ансы да бар. Әгәр дә инде мәсәлән бездә берәр ниндәй мәсәлән харам булган ризыгымы ул бездә беркайчан да буласы да юк аның. Аларны өйрәнеп утыру дигәндә ул рөхсәт, ләкин инде мәсәлән син аны өйрәнгәнче, мәсәлән берәр хәерлерәк әйберне өйрәнә аласың. Булай көн сайын ашаган әйбереңне инде сиңа анда составын нәрсәсен дигәндә, мәсәлән син берәр печеньены, пряникны ашаттың, сиңа инде укып чыгу хәерлерәк. Кайбер галимнәр әйтә, мәсәлән кайбер шарт юк дип әйтә, теге бөтен нәрсәне тикшерергә. Ләкин монда шарт юк тикшерергә, син дустыңа килеп ашасаң, мәсәлән син аны сатып алганда дигәндә составы күз алдыңда торганда, ишегендә син анда күзең төшми мәсәлән. Синең бит инде әгәр дә син харам ашасаң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә бит, 40 көндә гыйбадәтең кабул булмый дип әйтә. Анда бар бит бер хадис, кая бер сәфәрдә булган кеше, бер юлчы, инде бик карган, име тузалланган, кыяфәте инде теге нишләгән инде теге күренеп тора инде. Әйе, теге бөтен бер нинди теге кеше кыяфәте калмаган ди, чынлап та көнетене җырып, ул ди кулларын күтәреп ди, Аллаһка ялвара ди, сырый ди, үтенә ди. Һәм инде без беләбез, юлчының догасы кабул була, ләкин ди Аллаһ аңа бирми ди. Ни сәбәпле дип әйтә, аның ашаган ризыгы харам дип әйтә, аның кәсебе харам, нәрсәсе харам дип әйтә. Бу кыскача теге хадисне китермибез без. Аны тырышын гына инде бу өлешен. Һәм инде менә монда да шулай ук безнең хәлал ашау бу безгә бөтен яктан да теге мөһим әйбер. Шуңа күрә инде бу әйберне безгә кабатлы көн сайын алган әйберне, мәсәлән, я хатыныбыз ала ди, я нишли ди, мәсәлән, безгә бу әйберне булса да өйрәнеп чыгарга кирәк инде бу теге үзебезнең күңелебезне дә юатыр өчен дигәндә, һәм нәрсә ашаганны да белер өчен. Менә бит инде кеше чынлап та менә хәзер мөселманнар гына түгел, гомумән кеше берәр нәрсә тапса, берәр нәрсә алса, ул нәрсә аның калорияларын укып чыга, нәрсәсен укып чыга, нәрсә өйрәнеп чыга, нишләтеп чыга, теге рекомендацияларын, зиянын, файдасын, менә нәрсәгә генә керәсең, мәсәлән, теге кабак семянкасы мәсәлән, диме? Biz bit инде аны безне берәрсе киңәш итсә, безгә аны ашарга, без нишләбез? Интернетны ачабыз. Аның побочкаларын укып чыгабыз. Нинди җиргә ул булыша, нинди җиргә зыян китерергә мөмкин. Мәсәлән, хронический мондый авыру булса, ярамый, ярамый тегеләй булай. Бу инде монда да шулай кирәк инде безгә. Менә мөселман кешесенә бу дөрес була инде. Бу теге безнең өчен теге имин була, безопасно була безнең өчен. Шуңа күрә инде әгәр дә без шулай эшләсәк, безгә күңелебез дә тыныч була. Нәрсә ашаганыбызны да беләбез инде. Һәм инде бүтән кешегә дә мәсәлән килеп әйтсә, менә кардәшем, нинди печенье киңәш итерсең дип инде, менә алам дисең, теге составын өйрәндем, укыдым, составы дөрес, шуңа күрә. Ни өчен моны әйтәм? Кызганычка каршы, менә безнең бу вакытта шул печеньедә, нәрсәдә бик күбесендә берәр нинди мөселманнар өчен тыелган өлешләре бар, тыелган әйберләре бар. Шуңа күрә, әгәр дә без иренмәсәк, укысак дигәндә, без бүтән кешенең дә бәлкем әзрәк вакытын саклап калырбыз. Һәм үзебез дә иминлектә булып, Аллаһ дугаларыбызны да кылыр, Аллаһ Субханаһу ва тааля бәрәкәтен дә безгә арттырыр. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва тааля бүтән юлларны да ачар, Алла бирсә, теге тәмле булган әйбер өчен бит инде анда да без бит кайбер әйбер тәмле, ничек мин алардан ашамам дип уйлап йөрисең, кайгырып. Аллаһ Субханаһу ва тааля сиңа берәр кунакка барасың, бүтән әйбер бирә, теге аны капары карар дисең. Тегесе бүтән ашамыйм дип теге баш тартасың. Шуннан менә сез башта әйтеп киткән идегез, теге хәзерге көндә теге тәмле нәрсә дигән әйбер бик күп, гомумән ризыкның төрләре бик күп. Гәрчә теге үзебезнең сәламәтлегебез өчен, яшәүебез өчен Аллаһның
күбесеннән караганда теге бер-икесе генә җитә дигәндәй, ләкин теге бер кайда әлбәттә тыю юк. Моны ашамагыз, теге тәмле ашамагыз, анда яхшы яшәмәгез, анда киресенчә андай бер хиш юк. Ләкин инде хәзрәт әйтеп китте, чыннан да бүгенге көндә хәтта ки менә камыр ризыгы дип уйлаган печенье булсын, кабартма булсын, башка нәрсә булсын, менә өйдә әгәр дә сез бер нәрсә пешерергә теләсәгез, сезнең анда инде күп дигәндә 10 яки 5 кенә ингредиент имәндә йомыркасы булсын, камыры булсын, әзрәк кенә ваниль яра булсын, инде суы булсын, әзрәк уксус аласыздыр, тагын нәрсә менә 10 гына тирәсе булсын инде. Ләкин шул ук печеньены әгәр дә өйдән менә домашний печенье тагын нәрсә бик күп нәрсә кибеттән сатып аласыгыз килсә, шул ук печенье менә карыйсыз составына, анда 3-4 рәт төшеп киткән. 3-4 рәт. Һәм инде әлбәттә бу шикләндерә. Нәрсә салалар икән булар монда дип кызыксынып булса да укысагыз, анда бик күп ярамаган нәрсә дә килеп чыгара мөмкин. Шуннан да желатина да барырга мөмкин, кармина да булырга мөмкин. Һәм башкалар, алар бөтенесе безнең хәләл комитетның сайтында да бар. Менә кызык өчен карый аласыз. Безнең әлхәмдүлилләh дини нәзарәте безнең специалистлары, хезмәткәрләре хәләл комитет буенча эшлиләр, чыгарып торалар. Дуңгыздан нәрсә ясаганнар, тагын нәрсә ясаганнар, чөнки бер әйбердән күп нәрсә ясап була, бер әйберне күп нәрсәгә барлыкка китереп була, порошок барлыкка китереп манга өстиләр, краска барлыкка китереп манга өстиләр, бик күп нәрсәләр бар. Шуннан да хөрмәтле җәмәгать, шуңа күрә инде без әйтәбез, гыйлем алу уларга тиеш безнең бары тик менә шушы якта гына түгел, бер генә яклы түгел, күп яклы булырга тиеш, чөнки без кием киябез. Менә хәзрәт әйтеп китте, "Ва малабису харам, ва машарибу харам", аның киеме харам, аның эчкән әйбере харам, бүтән әйбере харам дип әйтеп пәйгамбәрбез. Шуңа күрә карыйк, нәрсә без киенәбез, ул да хәләл харамга бүленә ала. Нәрсә ашыйбыз, ул да харамга бүленә. Гомумән, менә бүтән әйберне карасак, инде мөселманның теге тормышы менә төрле яклап хәләл булган кебек, кыямәттә дә иншалла Раббыбыз Аллаһ безгә төрле яктан, бөтен яктан нур бирсен. Амин. Әле безнең сират күпернтәсе бар, иншалла. Шуңа күрә инде нурларын биреп, менә Аллаһ Таала безне хәерле тормышта, бу дөньяда да, ахиратта да алып барсын дигән теләктә, ниятдә, дугада сез белән саулашабыз, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Әхтәм мәчетенең имам хатибы Марат хәзрәт Валиуллин иде. Без аның белән хәләл, харам һәм гомумән шушы темага карата булган сорауларга җавап кайтарырга тырыштык, табыштык. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Сорауларыгыз калганмаса, әлбәттә юллый аласыз, иншалла. Әле бездән аерылмагыз. Безнең тапшырудан сында әле кызыклы тапшырулар калачак, иншалла. Шуңа күрә безнең белән калыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.